Әлеге кадрлар Шыңғыс Айтматовның «Гүзәлем әсәл» спектакленнән. Яшь артистка Наилә Гәрәева әсәл, Арина Таҗетдинов Ильяс ролендә. 1962 елгы язма бу. Казан телевидение студиясында төшергәннәр. Камал театры мәктәбе проектының 2нче сезоны ябылышында оештыручылар театрның алтын фондын тәшкил иткән һәм моннан 50-60 ел элек куелган спектакльләрнең видео язмасын халыкка тәкъдим иттеләр. Өлкәге спектакльләрне язмада карап утыру менә махсус минем өчен ул бик күңелемә тия торган, иң башта минем үземнең иҗат гомерем узган кебек менә. Никадәр китеп барган инде безнең шәхесләребезне, артистларны шудан карап, әлбәттә күңел тула, ниндидер нәтиҗә ясыйсың, юкка гына гомер узмаган икән. Аннары инде тамашачының фикерләрен ишетү, әлбәттә аларның кайберәүләре инде безнең белән бергә гомер узган, алар күбесе безнең спектакльләрне караган. Шуңа күрә аларга да ул бик хуш килә инде. Камал театры мәктәбе проектының 2нче сезоны тәмамланды. Ул 2018 елның 26 гыйнварында Ахыр заман спектакленең видео язмасын карау белән башланган иде. Тамашачыны иманым камил тәрбияләргә кирәк, театрны аңларлык кеше тәрбияләргә кирәк. Бөек режиссер Марсель Сәлимҗанов әйтеп калдырган әлеге сүзләр бүген дә актуаль яңгырый, һәм алар Камал театры мәктәбе дигән проект башлануга бер этәргеч була. Проектның максаты сәхнә сәнгате аша яңа белем биреп, тамашачыларны театр сәнгате дөньясына тарту. Минемчә, без кайвакыт менә әйтәбез, сокларга кирәк. Без икәй бер нәрсәгә, без рухланырга тиеш. Элекке белән һәм яңаны тудырырга, яме. Һәм менә күренә инде, мәсәлән, бу театрның шундый нык бер тамырлары бар, һәм бу тамырлары аша хәзер яңа спектакль, яңа пьесалар барлыкка килә, әмма аларның теге башлангычы кайдыр менә үткән елларда бар, яме. Әмма бу үткән еллар берничек тә теге иске булып яңгырамый. Рәдиф Кашапов фикеренчә, әлеге проект бүген репертуардагы спектакльләргә яңача карарга ярдәм итә. Беренче сезоннан аермалы буларак быел тематик яктан төрлелеккә игътибар бирелгән, барлыгы 9 спектакль күрсәтелгән. Инде бүгеннән 3нче сезонга әзерлек башланган. Без хәзерге вакытта дөрес әйткәндә менә формат турында уйланышабыз, әмма 3нче сезонны чиктер шул рәвештә дәвам итәсе килми, чөнки берсендән ул безгә дә туры килми. Һәм безнең бу бинага да туры килмәй, чөнки без гел нидер экспериментларга тартылабыз. Шуңа күрә мен әйтә алмыйм, менә 3нче сезон нинди булачак. Хәзергә сөйләшеп торган идек, әйдә бәлки планнар кешегә әйтик инде менә киләсе декабрь, октябрь аенда менә шундый спектакльләр булачак, яки шундый форматта үткәрәбез дип. Ләкин әлегә шундый сорау ачык, бәлки аны тамашачы үзе билгеләр, чөнки беренчедән әлбәттә бу Камал тамашачы мәктәбе. Тарихка күз салсак, Совет чорында татар театрында тамашачы белән аралашу даими булган. Спектакльләрдән соң тамашачы фикерен белү өчен конференциялар үткәрелгән. Язучылар, драматурглар, фән эшлекләре театр белән тыгыз элемтәдә торганнар. Камал театры мәктәбе 90нчы елларда югалган элемтәләрне торгызуның уңышлы мисалы. Бу бик уңышлы килеп чыкты. Чөнки монда тамашачы белән турыдан-туры сөйләшү бара. Төрле спектакльләр күрсәтелә, төрле заманда куелган спектакльләр. Алар инде бүгенге безнең яшь тамашачылар өчен үзе бер тарих. Бу беренчедән безнең яшьләргә татар театрының тарихын таныту булса, икенчедән театрның тагын серләрен ачуда. Билгеле, театр серле калырга тиеш, әмма тамашачылар бит барбыр да театр сәнгатенең ничек булуын, аның кайбер инде серләрен барбыр да аңларга тырыша. Иң мөһиме бәхәс булу, спектакльгә карата битараф калмау, кайчакта фикер алышу спектакльнең дәвамына әйләнгән чаклар да бар. Икенчедән, бу проект тамашачыларны театрга җәлеп итү чарасы. Biz күрәбез инде безнең шундый һәрвакыт даими йөрүче тамашачы да бар, яңа кешеләр килә һәрбер аерым спектакльгә, бәлки алар элек күргәннәрдер, яисә мәсәлән ничектер исемгә тап булганнардыр, чөнки менә бу юлы мәсәлән без беренче тапкыр тәрҗемә әсәрләр куйган идек, бик сирәк булган әсәрләр. Шундый безнең теләгебез, дөргәмән, без монда тамашага бик карамыйбыз. Безнең теләгебез менә бу театрның киңлеген күрсәтергә, бар бит күп стереотиплар, кеше әйтә, юк, бездә беркайчан да рус әсәрләре куелмаган дип әйтә, Островский куелмый дип әйтә. Менә без
мәгізсізге деп енді көрсетеміз. Біз көреміз енді тамашашы өзі өсе бара, бірінші сезонда аларға уақытта шындай сұраулар береді енді. Неге бұл спектакль әсер сақайын түшкен еді. Қазір алар шындай сұраулар бермей ғой, алар тұралар да, недір истеліктерге шумалар, айтары міне бұл спектакль бұл турда, міне бізде бұл спектакль бұл турда ойландырға мәжбүр етті дебінде. Шоң көрәбіз недір үсіш бар. Мәктәп дип аталса да биредә парт урындыклар юк. Тамашачылар да билет алып спектакль карарга дип килә. Кызганыч, сыйфатлы итеп төшерелгән спектакльләр бик аз. Бу проблемага киләчәктә мәдәният министрлыгының игътибары кирәк. Менә балам, белдеңме, аңладыңмы? Театрга бәйле һөнәр иясе буласың килсә, иң беренче башта Камал театр мәктәбенә барырга кирәк. Алмас, мен асың идем, менә мин синең янда матур гына утырып торыйм. Тик кенә утыра аласың, әйме? Бәхәсләшәсе булма, ялгышасы булма. Без барабанны әйләндерәбез, һәм безнең тапшыруда, кунакханә. Димәк, кунаклар